بذكر الله ترتاح القلوب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz kardeşlerim. Bir avulda bir şunday ruhi terbiye ala turgan bir үзәктә җегетләр уянып карасалар, ишек алды кар тулган. Төне буе кар барган да кар тулган. Хәзер булар дәрес алыр өчен бер бинадан икенче бинага барганда кар аша бардылар. Кар инде бик күп иде. Дәрес вакытында укытучы буларга мураҗаат итә. Укучылар, нишибез хәзер? Нинди тәкъдимнәр бар? Берсе әйтә: Аллаһка ялварып дуа кылабыз хәзер ди. Икенчесе әйтә: Беразна сабыр итербез, кар үзе китәр. Өченчесе әйтә: Хакны аңлаган кешегә кар булса да, булмаса да бернинди проблема юк. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям янына бер вакытны кешеләр килеп сорау бирәләр. Я Расулаллах ди, тегендә бер хатын кыз бар, төннәрен намазда үткәрә, көннәрен уразада, садака бирә, ләкин теле белән күршесен кыйрсыта гел. Шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Анарда хәерле нәрсә юк, ул җәһәннәм әһелләреннән." Кешеләр дәвам итә: "Ләкин Расулуллах башка хатын кыз бар ди. Ул фарыз намазын үти. Сырны садака итеп тарата кешеләргә һәм бер кешегә дә зыян китерми." Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям: "Ул хатын кызда хәерле нәрсә бар, ул җәннәт әһелләреннән" дип җавап бирә. Бу хадис Бухаридә килә, Адабул Муфрад. Аллаһ субханаһу ва тааля Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям турында әйткәндә: "Ва иннака ла хулукун азим." Дөрестлектә ди син бөек холык иясе. Калам сүрәсе 4-нче аят. Менә шул ла хулукул, ла дигән нәрсә хакыйкатьтә, ягъни 100%. 100дән 200 дисәм дә хата булмаздыр дип уйлыйм. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәтта Абу Хурайрага шундый матур сүзләр әйтә. Абу Хурайра күркәм холыклы булды. Күркәм холык нәрсә ул, кардәшләрем? Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аңлатып җибәрә. Синең белән араны үзгән кеше белән араны үзмәү. Сиңа зыян китергән кешене гафу итү. Бу авыр нәрсәләр. Бу җиңел булган нәрсәләр түгел. Һәм син бер вакытны сораган нәрсәңне бирмәгән кешегә, әгәр дә ул сиңа мураҗаат итсә, анарга бирү. Бу хадис Байхакыйда килә. Менә бу, кардәшләрем, авыр нәрсәләр бу. Гафу итәргә дә авыр. Изгелек белән дә зыянга җавап бирергә авыр. Әгәр дә синнән туганың араны өзә икән, бездә күп чакларда өзәсен ярыймы, кирәкми син нәрсәгә дисен дә. Монда яхшы халкылы буласың кирәк икән, менә изгән кеше белән менә шул араны син измә. Теге бәйләнергә кирәк дип әйтмим, юк, бәйләнмә син анарга. Ләкин хәлләреңне сорап, булай тегеләй хәлең ничек? Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям тагын бер хадистә шундый матур сүз әйтә. Ибн Абдул Кайска: "Сиңа диген, Аллаһ ярата торган, синдә Аллаһ субханаһу ва тааля ярата торган ике сыйфат бар ди. Беренчесе ашу килгәндә үзеңне кулда тоту ди. Икенчесе ашыкмыйча эшеңне үтәү, эшеңне эшләү." Кардәшләрем, кайбер чакларда кеше сорау бирә. Хәзрәт, менә без ашу турында сөйлисез инде сез ди. Менә синдә тормышка лаеклы булып әйт инде, менә монда ничек эшләргә, эштә булганда, балалар белән булганда, хатын кыз белән булганда. Ни өчен андый сорау туа, кардәшләрем, беләсезме? Күп чакларда эшли теләмәгәннән үзең өстендә эшләү бит ул авыр. Шуңа күрә кеше сораулар уйлап таба башлый.
Монда бит авыр нәрсә юк. Аллаһ субхану ва тааля әйтә, ашуыңны чыгарма ди. Ашу чыгара торган җирдән ерак бул ди. Ашу чыкты икән, эндәшмичә кал, тәһарәт ал, берәр нәрсә эшлә. Кеше әйтә, мин аңламыйм ничек ди. Юк, ашуыңны чыгарма син. Теге кеше аңламый дип, син бит гынаһ кылырга тиеш түгел. Ул аңламый, әгәр дә сүгенмәсәм ди анарга, ул аңламый ди. Но ул аңламагач, син бит гынаһ кылырга тиеш. Ул аңламый дип, син аны кыйнарга тиеш түгел бит. Син ул аңламый дип, син аны түбәнсетергә тиеш түгел бит инде. Ул аңламый дип, гынаһка батырга тиеш түгел бит син. Син бит Аллаһ Тәгаләдә җавап бирәчәгең бар бит, түгелме соң? Ул җавап бирер. Аның бәлки сәбәбе дә булыр. Ә синдә сәбәп булмаса, нишисен кыямәт көнне? Шуңа күрә, кардәшләрем, җавап бар инде. Ашу чыгара торган җирдән ерак бул. Ашу чыкты икән, ул вакытта бер нәрсә эшләмә. Тәһарәт ал, эндәшмичә кал. Монда бит Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ашу чыгармаска дигәч, сөйләшергә ярамый дигән дип әйтми бит. Анара ашу киткәч, утыр да сөйләш, аңлат, былай тегеләй. Бездә бит телләр бар. Матур итеп сөйләшә алабыз. Менә шул ашу чыккан вакытта син эндәшмичә кал. Җиңел, кардәшләрем. Һәм монда сорау туа. Кайбер намаз укый торган кешеләрнең холыклары начар. Нинди сәбәп? Кардәшләрем, монда ихласлык җитми дигән сәбәп. Димәк, бу кардәшләрем гамәл кылганда булсынмы, гынаһ кыла, ихласлыкка зыян китерә. Яисә намаз укыганда зур игътибар белән аны укымый, шулай ихласлыкка зыян. Әгәр дә кеше ихласлы күңелдән Аллаһ кушкан үтәми икән, ул әлбәттә аның холкысына тәэсир итми. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля турыдан-турыда әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Инна салата танха анил фахшаи вал мункар." Намаз ди уку фахиш һәм начар гамәлләрдән туктата. Әгәр дә бу намаз безне андый нәрсәне туктатмый икән, димәк ниндидер бер кимчилек бар намазыбызда, яисә гамәлләрдә. Чөнки гамәл намазга тәэсир итә. Намаз гамәлләргә тәэсир итә. Шуңа күрә кыямәт көнне әгәр дә намазларыбыз камил яхшы булса, гамәлләребез дә шундый камил булачак. Әгәр дә намаз начар булса, гамәлләребез дә начар булачак. Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Табаранида килә хадис әйтә: "Әгәр дә намаз кешене фахиш һәм начар гамәлләрдән туктатмаса, ул Аллаһыдан ярагайтырга мөмкин." Шуңа күрә, кардәшләр, бездә ихтияр юк. Әгәр дә без җәннәт әһелләре буласы килә икән, бездә бер ихтияр гына: Аллаһ кушканча тырышырга, ихласлык күңел белән намаз укырга. Ихлас күңелдән Аллаһ кушканны үтәргә. Шул вакытта гамәлләребезгә бик зур тәэсир булачак, кардәшләрем. Шуңа күрә Аллаһ субхану ва тааля һәрберебезгә дә насыйп әйләсә иде. Насыйп әйләсә иде Аллаһ кушканча яшәп, ихлас күңелдән Аллаһ кушканча яшәп, бөек холкыга лайыклы булырга Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсә иде. Чөнки Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтә: "Үлчәүдә ди кыямәт көндә күркәм холыкка караганда да авыррак нәрсә булмаячак." Дөрестлектә, күркәм холык иясе аның белән ураза тотучы һәм намаз укучы кеше дәрәҗәсенә ирешә. Бу былай гына түгел. Чөнки холкы өстендә эшләгәндә без нәфескә каршы көрәшәбез. Бу иң зур сугыш, кардәшләрем. Бу бик авыр. Эндәшмичә кал әле син. Әгәр син моңчы сине сүккәндә син гөлдәшә торган булсаң, менә шул үзеңне тәрбия итеп кара әле. Бер вакытны шулай бер сахаба бер кычкыра икән, былай тегелә сүгә икән моны. Бу тыңлап торды да әйтә: "Я шу фулан ди, синдә бер проблема бармы? Менә шул проблемада безгә булыша алабыз" дигән. Проблема бармы синдә? Теге тына да уялып китә. Чөнки галимнәр әйтәләр: "Әгәр дә безне сүгә торган кешеләргә җавап бирсәк, без алар теләгәнне бирдек" дигән сүз. Аллаһ Тәгалә һәрбер безгә насыйп итсә иде, күркәм холыклы булырга. Хәзер әйдә кайтыйк әле. Беренче әйтәнәсә, һәр кар бетсен өчен дуа кылыйк ди. Икенче әйтә, көтеп торыйк. Өченче әйтәнәсә, хакка ирешкән кешегә кар бармы, юкмы аны теге бик мөһим түгел ди. Укытучы буларга карады да менә шулай. Һава сулыш алды да. Әйдәгез турып, кирәкләр алып ди, карны кирик ди.
Шуңа кардәшләрем, туганнарым, иптәшләрем, әгәр дә үзебезнең холкы өстендә эшләмәсәк, беркем дә аны үзгәртми. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Инналлаһа ла югаййиру биқаумин хатта югаййиру ма би анфусихим." Аллаһ Субхану ва Тәгалә кешене, кавымны үзгәртмәс, хатта алар үзләрен үзгәрткәнчә кадәр. Субханака Аллаһумма бихамдик. لا إله إلا الله العظيم الحليم